Сәлам, җәмәгать. Сез үзегезнең кайда икәнегезне беләсез. Һәм минем дә кычытканнар арасында икәнемне күрәсез. Бу минем икенче канал. Хәзер анонс булачак. Менә шундый беткән лапас фонында. Монда төзелешләр һәм техникага бәйле видеолар булачак. Минем төп каналымда, Газиз Фаттах каналында, анда күбрәк сәяхәт булачак. Сәяхәтләрне аерым һәм төзелеш белән техниканы аерым бүлергә булдым мин. Шундый хәлләр, җәмәгать. Фон искиткеч инде, әйме? Фон гел үтереп егып салырлык. Шуңа күрә кайттым да инде мин монда, җәмәгать. Менә бу фоннарны бөтенесен төзәтергә кирәк. Бысын булмаса да, артта койма ясарга кирәк хәзер. Так, җәмәгать, менә бу карарлык та түгел койма урынына, әйме? Менә монда арткарак чыгып, әнә теге баганадан менә шулай иттереп турыга сыдырып, кычытканнар чытырманлыклары аша менә тегендә кереп китәргә кирәк булачак. Менә монда капка торачак, шундый ук. Менә монда кеше йөрергә бәләкәй генә бер капка булачак. Шуннан кереп йөри торган буласың инде. Проблемаларның берсе менә бу. Менә моны ничек тә булса кайзап чыгарырга кирәк булачак. Әнә тегендә бүрәнәләр өелеп ята име, аларны да аркаңны бөкләп сындырып кайда булса күчерергә кирәк. Материаллар, җәмәгать. 6 метр 40-ка 20-ле бер ярымлы профиль, 22 данә. Менә шундый шакмаклы торбалар, 3 миллиметр калынлыкта, 3 метр буйлы. Икәү. Гади торба, НКТ түгел, 3 миллиметрлы, ләкин сыйфатлыга охшаган. 2,5 метр, 15 данә. Һәм дә инде калай оцинковка гади, бернинди буяусыз, ләкин кара син аны нинди көмеш төстә, тагын да матуррак әле. Комны әйтәсе дә юк инде. Щебенка, ком, белмим җитәр микән инде бу, күбрәк алып кайтырга кушкан идем. Юеш булды ул, шуңа күрә аның авырлыгы бар, күләме юк. Дөресен әйткәндә, эшләргә кәеф юк. Аның кайчан булганы барсын инде мин. Ничек эшләп бетерермен, ничек җырып чыгармын, белмим, күз алдыма да китерә алмыйм. Эш күп, эш муеннан. Алла ярдәм бирсен. Җәмәгать, монда трасса барлыкка килде бугай инде. Монда чиста, тегендә чистартылды. Бу җирдәге бүрәнәләрне менә шунда өеп куйдык. Бу турда инде чиста диярлек. Так, аннарысын монда чөй кадаклап, тегендә бау сузып, шул бау буенча бүтән чөйләрен дә кадаклап чыгабыз инде. Аннарысын шул чөйләренә ориентирлашып, чокыр казый торган булабыз. Так, җәмәгать, икенче көн һәм бөтен чокырлар да казылып бетте. Берәү, икәү, өчәү, тугызау һәм тегендә тагын сигезәү. Барлыгы 17 чокыр проект буенча. Олуг исәпче булуымны бөтенегез дә беләсез. Ә юк, белмисез, күпчелегегез белми, ләкин мин олуг исәпче, әйе, куш тырнак эчендә ансы да. 17 чокыр, ягъни 17 багана булды. 17-не алып кайттым, 17-се дә кереп утырачак. Чокырының тирәнлеге 80 сантиметр, диаметры 35 һәм инде менә шулай иттереп тигезлеген дә карап, шулай иттереп казыдым. Тип-тигез, төгәл иттереп казыдым инде үземчә. Азагында киңәйгән җире дә бар, иң төбендә. Бу кыш көне җир киңәйгәндә багананы этеп чыгармасын өчен, өстеннән дә җир тотып торсын өчен кирәк инде, имеш. Ну, мин шулай кыланып карадым әле. Беренче генә кылануым. Белмим, бу минем өчен тәҗрибә генә. Теге белеп эшләвем түгел. Капка чокырын да күрсәтим әле. Капканыкы бермә-бер зуррак. Диаметры 50, тирәнлеге 1 метр. Һәм шулай ук аста киңәйгән җире бар. Бу чокырга басачак 100-гә 100-ле торба. Шакмаклы. Ул торба киңрәк, шуңа күрә чокырын да киңрәк ясадык инде. Һәм җәмәгать, сезгә лайфхак, бәлки булышыр, бәлки ярдәм итәр, әле зуррак чокырга килергә. Чокырны казыган вакытта менә мондагы җирне көрәк белән кадап алганчы уңайсыз бит инде, әйме? Менә шулай иттереп тәпке белән алып була икән аны. Менә шулай иттереп аласың да, шулай иттереп күтәрәсең дә, хоп, койдың, экскаватор кебек. Көрәк белән аркаңа бөгә-бөгә маташканчы, шулай иттереп тәпке белән генә шулай урсаң, бигрәк җиңел икән, бигрәк рәхәт икән ул. Һәм инде әйтеп китәм, нигә бур белән, нигә борау белән тишмәдем, чөнки борау бик тар. Миңа ошамый, 20 сантиметрны шуны хәтле генә. 20 сантиметр нәрсә инде ул, әйме? 20 сантиметр бер нәрсә дә түгел. Беренчедән, 20 бигәс, нигә? Чөнки тар. Икенчедән, монда грунт сулары бик югары урнашкан, шуңа күрә монда су барлыкка килә әле, җыелачак. 20 сантиметр гына җитми. Кыска сакландым инде. Булды, всё. Бәйләнмәгез. Иң элек, иң оч баганаларны утыртабыз. Тегесен, бысын мисалга, бысын һәм тегесен. Аннары соң алар бераз каткачтан бау сузабыз ориентир өчен һәм бау буенча аннары бүтәннәрен дә утыртып тезеп чыгачакбыз. Булды, әзер. Бусы да әзер, тегесе дә әзер, әнә тегесе дә әзер. Әле бик кибеп бетмәде, ләкин утыра кебек инде нормально. Туры да кебек шикелле инде, җәмәгать. Бу ягы да, бу ягы да. Һәм менә моны да әйтеп китсәм, менә бу минем беренчел фиксатор вазыйфасын үти торган бер нәмәстәкәй инде. Бу гипсокартонның каркасын җыя торган бер калай. Шулай иттереп уртасын кистем дә, менә шулай иттереп кигезәсең аны, астына хәтле төшерәсең һәм аның очында менә күрәсеңме, шундый бер угы бар. Шул уклары белән ул җиргә бата. Һәм багананы беркетеп куя да, һәм ул селкенми. Ягъни багананы башта турайтып, менә шулай иттереп беркетеп куясың да, аннары соң ташлар белән цемент тутырганнан соң ул беркая да китми инде. Бүтән бер әйбер дә уйлап таба алмадым, менә шуны тыктым да куйдым. Бу инде хәзер ничәнче тапкыр шулай коткара. Нормально килеп чыга. Тагын икәү. Тагын берәү. Так, җәмәгать, баганаларның бөтенесе дә утыртылып бетерелде. Бетерелдеме? Кыскасы, бөтенесе дә тора. Иң мөһиме менә бу капка баганалары тора. Авызлары бик киң, нормально. Һәм дә инде, җәмәгать, менә бу капка баганасы булачак, ә менә монда безнең ишек булачак, әйме? Боларны бер-берсе белән тоташтырып куйдым. Ягъни, әгәр менә монда тоташтырмаган булсаң, бу багана үзе генә аерым гына басып торыр иде монда. Ә болай, җәмәгать, астан беркетелгән булгачтан, бу багана үзе генә тегеләй болай йөрмәячәк. Йөрсә дә менә моның белән бергә йөрергә тиеш була инде. Һәм менә монда ишек торачак бит инде. Ул ишек кыйшаймаска тиеш теория буенча. Бусын, җәмәгать, берничек тә астан болай иттереп үткәреп тормадым, беркетеп тормадым, чөнки бу багана барыбер менә монда беркетеләчәк. Менә шулай иттереп теге җепсә белән монда ябыштырылачак. Өстәгеләр белән генә беркетәбез дә булды. Аңа җиткән. Һәм инде болай өстән карасаң, менә бу багана бусыннан озынрак кебек тоела. Ләкин чынлыкта бу багана бераз гына астарак, җире астарак аның. Шуңа күрә бу багананың очын бераз гына кисәсе булачак инде. Бер 20 сантиметр монда, 30 сантиметр булырмы? Кисүен кисәрбез, җимерү ясау түгел, нормально. Сүз уңаеннан, җәмәгать, минем лук ничек соң сезгә лук? Карагыз әле. Көн саен яңа киемнән кызлар ял итә. Лук деревенский бешеный. Менә монда тишекләре дә бар әле аның. Вентиляция картерных газов. Һәм инде, җәмәгать, беләсезме, иң шатландырган әйбер менә бу бетонның сыйфаты. Шулай иттереп кырсаң да ул бик уылмый. Менә бу бармакка сизелми. Бераз гына агара, ләкин бармакка, тырнакка сизелерлек батып керми. Бу баганаларга аның хәтле сыйфатлы, ныклы бетон кирәкме, кирәкмәвен. Ләкин ялгыш кына яхшы бетон килеп чыкты инде монда. Ныклы булырга тиеш инде бу. Умырып алса, бөтен җир белән умырып алырга тиеш инде. Аның бу баганалары өчен мин кайгырмыйм, нәзекләр өчен. Мине кайгыртканы менә бу капка баганасы. Чөнки боларның арасы 4 метр, бер канаты 2 метр булачак. Ярыйсы гына авыр булачак һәм ул аны кырнайтырга мөмкин. Шуңа күрә асты нигезе ныклы булырга тиеш. Яра, тора-бара күренә инде. Кышны ничек чыгар? Чираттагы отчет. Аркылыларны, җепсәләрне ябыштырып бетердем. Хәтта буядылар да. Ну, менә бу туры буялып бетмәгән косяк. Ныклыгын менә шулай тикшерәм. Менә шулай иттереп. Бусы да хәлсез. Кыяфәте менә шулайрак инде. Менә шулай килә. Монда борыла, 90 градус иттереп борып тормадым, менә шулай бераз гына тарайттым. Болай түгәрәкләп боргач кыскарак килеп чыга, экономия. Икенчедән, менә бу турыда мисал өчен берәр ни трактор кереп борыла калса, очына төртелеп йөргәнче менә шулай кердең, борылдың, киттең. Менә бу 2 метр буе чү үләннәрен кайчан да булса чаптырырга бит инде барыбер. Ә дөресен әйткәндә, мин ялкау. Шуңа күрә минем өстәмә бер багана куеп аны варить итеп ятасы килмәде. Шуңа күрә кистердем. Бердән бер шарт, монда тачка сыярга тиеш. Монда тачка түгел, монда ат арбасы да сыячак мөгаен. Хәзер инде кич, яңгыр да явырга җыена бугай. Пятачок әйтмешли. Шуңа күрә эшкә ябышып тормыйм инде. Булды. Иртәгә иртән әтәчләр акыра башлаганчы, шунда чыгып, капка ясыйсы була. Тек җәмәгать, капкалар тора, капкалар хәтта ачыла да, хәтта келәсе дә тора әлегә. Рәхәтләндереп ябыштырдым, мин сиңа әйтим. Аста тагын терәкләре булачак, әле аларны ябыштырмадым, ясамадым. Шулай иттереп тыгып куеп, менә монда да җиргә терәтеп торачак. Һәм мөгаен уртага да берәр нәрсә ясармын дип уйлыйм. Ягъни өч таяну ноктасы була инде җирдә, уртада һәм өстә. Миңа дисә шулар җитәчәк һәм җилдә уйнамаячак. Шулай ук тупсаларга косынкалар куйдым, ныгыттым, умырып алмасын өчен. Өстендә, астында ис китәрлек ныклы җөй, матурлыгы карарлык түгел. Җөйләр үзем кебек җәмәгать. Кече капка да шулай ук әзер. Ачыла ябыла. Әйберләре коела. Хәзерге вазыйфа җәмәгать менә монда йозак кую, йозак һәм тоткычлар инде ашып керә торган. Ябылырга тиеш капкаемы, шып иттереп. Икенчесе йозак белән бикләнергә тиеш. Шуңа күрә менә шундый әйбер алдым. Менә шундый йозак, тоткычлары бар, бөтен әйберсе әзер. Йозагы шулай ук монда ята менә. Инде монда тишекләр ясадым, кистем. Әйбәт кенә керә. Ләкин проблемасы шунда, артык озын һәм чыгып кала. Шуңа күрә тагын өстәмә бер профиль ябыштырасы була. Тишекләренә уемнар ясап куйдым. Кәкре тәре булуына карамастан, матур күренә кебек инде. Ләкин барыбер моны тышчасы каплаячак, ул күренмәячәк. Монда шулай ук башын каплаячакмын, җәмәгать, монда бернинди дә ачык җирләр булмаячак. Дрельнең башы бетте. Ашалган. Шугалап йөри. Бәлки бераз өскәрәк күчерә алсаң, болай иттереп терәтә алсаң, бәлки әз генә булса да эшләр иде. Моны өскә күчерү мөмкинлеге юк инде. Эшнең иң кызган чагында, дрельнең иң кирәк вакытында үлде. Хәтта щеткалары да әле исән, электр двигателе нормально эшли иде. Әзер. Бөтен калайлар куелып бетте, бөтен әйбер әзер. Бу ягында өстә шундый келә, аста терәкләр, уртасына әлегә бер нәрсә дә куеп тормадым. Гомумән, уртасында бер әйбер дә куйма диделәр, чөнки уңайсыз диделәр. Кыш көне китереп кыса диделәр. Но монда кыш көне беркем дә йөрмәячәк. Ярар, теләкләре үтәлгән булсын. Карарбыз, каты җил чыгып умырып ташласа, үзләре китереп куярлар әле бәлки. Хәтта ишеге дә ачыла. Аннан ары ябыла да әле ул һәм бикләнә дә. Бөтен әйберсе куелды, бөтен калайлар тора. Тигезләп кистем, бөтенесе бер тигезлектә хәзер. Моның да башын шулай кисеп аттым, болар да тигез. Плюс-минус монда бераз җир идек шулай иттереп. Монда әлегә җир өергә өлгермәдек, шуңа күрә ташлар белән генә тыгып томалап куйдык. Ләкин тиздән монда җир өеләчәк, шулай ук тигезләнәчәк. Чөнки бу тур теге тур белән чагыштырганда иңкүлектә монда бераз җир өергә кирәк. Бу ягы да шулай ук куелды, ләкин монда бераз баскыч белән менә дә, аннан соң баскыч белән төшә. Ләкин шулай да бу турын бераз кыйгачлап кистем. Теге турын да шулай кыйгачлап кистем, бу турын да шулай кыйгачлап кистем. Матур булырга тиеш. Болай җәмәгать бөтен әйбер әзер кебек инде, нормально. Бераз гына җир белән тигезләргә генә дә һәм бетте. Бу турында да шулай иттереп килә, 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 килә. Һәм монда инде челтәр китә әйткәнемчә. Челтәрне шулай иттереп саморезларга утыртып беркетеп куйдым. Мөгаен җәмәгать киләчәктә шулай ук монда челтәр урынына шундый калай куярбыз инде. Кая читкәрәк тә китеп карыйк әле. Ничегрәк килеп чыккан икән. Моннан туры гына килә дә бераз аскарак төшә, аннары соң бусы тагын аскарак төшә, аннары соң дәвам итә. Нормально теге кыйгачлап кискәне шулай ук матур күренә икән. 10 баллдан бер 6 ярымны бирәм мин моңа. Калайлары оцинковка гына булды инде моның. Буялганын алып тормадым. Буялганы бермә-бер кыйбатрак, ике тапкыр диярлек кыйбатрак. Бу койманың гомум бәясе, җәмәгать, бер 80 меңгә чыкты инде. Бөтен комы белән, калае белән, баганалары белән, электродлары белән, саморезлары белән бөтенесе бергә. Алай бернинди дә катлаулы әйберсе юк. Бердән бер әйбер, менә бу калайларны куйганда, тигезләп борганда бераз кыенлыклар килеп чыга инде. Уровень буенча куеп борганда селкетеп, тишкән вакытта зырылдатып, тишеге кыекка китеп, бераз интектерә. Ә болай нормально. Ике саморезын беркетеп куйсаң, калганнары Шуның белән шундый хәлләр, җәмәгать. 50 метр койма әзер, капкасы бар, кеше керергә ишеге бар. Канәгать тә калдылар бугай инде, кабул иттеләр. ОТКны узды. Булды, күңелем тыныч. Эшем тәмам дигәндәй. Һәм сүз уңаеннан, җәмәгать, минем икенче каналым да бар, төп каналым. Әгәр дә сез монда берәр ничек каяндыр килеп эләккәнсез икән, анда да һичшиксез язылыгыз, яме, анда да татар контенты, татарча сәяхәтләр. Сылтамасы менә шунда аста булачак. Беркетеп куям. Һәм тагын бер үтенечем, җәмәгать, бу видеога лайк куегыз, каналга язылыгыз һәм иң мөһиме бу видеоны үзегезнең дусларыгызга җибәрегез, яме. Алар да шулай карасын, лайк куйсын һәм үзләренең дусларына җибәрсен. Гомумән, бу видео таралса яхшы. Шуның белән шундый хәлләр, җәмәгать. Караганыгыз өчен рәхмәт һәм үзегезне саклагыз, яме. Ора, бу койма бигрәк биек икән, ә? Миннән дә биегрәк. Әллә минем буйдамы? 180. Күрер өчен миңа да сикерергә кирәк инде. Полторашкалар бөтенләй инде мескеннәр урындыксыз бер нәрсә күрмәячәк.